Xayrlı gün, hürmetli qarauşularыбыз. Assalamu alaykum barchangizga da. Ya boshlab Biz qobadagi fikr olishib qarayıq hali. Ko'rdingmi, havo turishi nechuk o'zgardimi? Necha kun bo'yi ko'k yuzi aytirsinglar, yilovdan to'xtay olmay. Kesekkina quydi da havo turishi o'zgardi, yomg'irdan qorga ko'chdi. Ham bu ko'rinishga deydi, bu ko'rinish bilan birga shulay, bu bilasizmi narsa Tatar xalqi jili. Tatariston xalqi jili. Aning bilan birga bizning Крашин дусларыбызда, чөнки Татарстан зур югалту кичерә, монда инде һәрхәлдә крашиннар зур югалту кичерә. Татарстан Республикасының театр сәнгате тирән кайгы кичерә. Менә бүген инде кичә Россиянең атказанган артисты, Татарстанның халык артисты, милли сәхнәбезнең якты йолдызларыбызның берсе Николай Наил Абыйдунаев вафат булды. Бакыйлыкка күчте мәгать. Аның белән инде соңгы юлга озату 1 ноябрьдә сәгать 10-да Галиаскар Камалов исемендәге Татар дәүләт академия театрында үтәчәк, узачак. Бик Акрынлап безнең менә шундый батын сәхнәне кыздырып, сәхнәне тоткан бөек артистларыбызның китеп баруы шул хәтле кызганыч шулай бит. Менә бу Наил абый безнең Шепкин училище тәмамлаган һәм тагын шундый кызыклы бер мәгълүмат. Наил Дунаев ул Островский әсәрләрен, пьесаларын беренче булып тәрҗемә иткән шәхес. Ул иң беренчеләрдән тәрҗемә иткән шул беспредательстволарын тагын нәрсәләрен янда. Чөнки нәрсәгә мин каян бу мәгълүматны беләм мин? Чөнки Наил абый ул минем остазым, минем укытучым. Авыр туфрагы җиңел булсын, туганнарының һәм якыннарының авыр кайгысын уртаклашабыз. Бәхил был Наил абый. Гадәттә, ел сайын 1 октябрьдә армиягә чакырылыш кампаниясе башланып китә. Быел ул 1 айга кичектерелде һәм шуңа күрә менә иртәгәдән 1 ноябрьдән кабат армиягә чакырылыш кампаниясе башланачак. Һәм инде егетләр армиягә барырга тиешле, хезмәт итәргә тиешле егетләр повесткалары алачак. Армиядә хезмәт итүгә кагылышлы ниндидер яңалыклар турында әлегә билгеле түгел, ягъни нәкъ шулай 1 елга чакырылалар, шулай бит инде Роберт. Нинди дә булса үзгәрешләр кергән булса, һичшиксез ул турыда язып чыккан булырлар иде. Әлегә шулар. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов сүзләренә караганда, республикада мобилизация тәмамланган. Шуңа күрә, хөрмәтле караучыларыбыз, дуслар, менә мобилизация тәмамланды дип сүз бирә дип әйтикме соң инде. Әйме ышандыра безнең президентыбыз, һәрхәлдә безнең Рөстәм Нургалиевичның сүзләре гел рас килеп бардымы, кадәр әйме. Шуңа күрә менә шундый матур өметтә калыйк әле сезнең белән, әйме. Мобилизация инде республикабыз күләмендә тәмамланган дип әзгенә сулыш алыйк. Дөрес әйтәсең, юксыннан да өмет булсын инде монда. Һәм менә аңа кадәр сөйләгән яңалык белән бәйләп шуны да әйтәсем килә. Тагын шундый сүзләр дә ишетелде. Армиягә хезмәткә алынган егетләрне менә бу яңа Россиянең яңа 4 регионына җибәрмәячәкләр дип тә вәгъдә итәләр. Менә анысына да ышанып торыйк. Шундай бер кызыклы тема. Дәүләт думасы беренче укылышта кино һәм китапларда традицион булмаган сексуаль мөнәсәбәтләрне пропагандалауны тыю турында закон проектлары пакетын кабул итте. Димәк, монда традицион булмаган сексуаль мөнәсәбәтләрне һәм өстенлекләрне пропагандалаучы материаллар булган фильмнарга прокат таныклыгы бирү тыела. Алла таба масса күләм мәгълүмат чараларында традицион булмаган сексуаль мөнәсәбәтләрне һәм өстенлекләрне пропагандалаучы реклама һәм басмалар тыела. Балалар өчен тыелган мәгълүматка керү алдыннан яшьне раслау өчен кодлар кертү яки башка чаралар керү таләп ителә. Һәм 3 административ мәкалә тәкъдим ителә. Алар әлегә формалаша. Роберт, әйтәле, менә минем шундый. Миңа бәйләнгәннәр бар инде дисеңме син? Традицион булган. Мин беләсеңме, шундый гына бер сорау бирим. Син шулай да бит инде безнең барыбер дин белән кызыксынасың. Әйме, безнең исламда ул турыда әйтелгән сүзләр бармы? Коръәндә ул турыда әйтелгәнме, юкмы? Мин беләсеңме нәрсә? Мин бу сорауга дәлилләр булмаган килеш мин сиңа җавап бирә алмыйм. Әйме? Мин имеш дип җавап бирә алмыйм сиңа. Ул бар, ләкин мин әгәр дә әйтсәм, ул дөрес булмаска мөмкин. Аңлыйсыңмы? Мин беләсеңме нәрсә? Булай эшлибез.
Мин әлеге сорау, синең соравыңа мин иртәгә безнең хәзрәтләргә бирермен. Яхшы. Һәм шуннан соң мин сиңа җавап кайтарырга тырышырмын. Юк, бу чынлап та бу минем үзем өчен кызыклы. Ни генә әйтсәк тә, күп кенә галимнәр дә, белгечләр дә бит инде үзләре дә әйткәннәре бар. Һәрбер сорауга җавапны Коръәндә табып була дигән сүзләрен син дә ишеткәнең бардыр. Шулай бит. Хәтта бер галим дә бит әле үзенең Нобель премиясеннән дә баш тарткан. Хәтерлисеңме? Бу әйтелгән, ул ачыклаган әйберләр имештер Коръәндә әйтелгән дип. Шуңа күрә менә бу традицион булмаган сексуаль мөнәсәбәтләр турында Коръәндә нәрсә әйтелә икән? Менә миңа шунысы кызык булып китте. Инде яңа атнабыз башланып китте. Бүген дүшәмбе. Шушы атна яңадан яңа матур яңалыклар алып килсен иде. Хәбәрләр, матур хәбәрләргә бай булсын иде. Һәм инде киләсе атнада да очрашкач, сезнең белән сөенеп, шатланып, фикер алышырга насыйп булсын. Мин бер әйберне тегене армыйча әйтергә әзермен. Дөньяларыбыз тынычлансын. Амин. Менә тынычлыкның никадәр зур байлык икәнен без сезнең белән инде февраль аеннан бирле төшендек буай. Нинди бикән ул тынычлык? Ярый. Ассаламу алейкум, җәмәгать. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз.